Тапшыруның алдагы өлеше хөрмәтле якташыбыз Нигъмәтуллина Рауза Муртазовнага багышланыр. Бүген 4 гыйнвар көнне ул үзенең олы 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән аны уллары Рәис, Ирек, Эмил гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез кар буранлы гыйнвар аенда галәмне җылытыр өчен, безгә бәхет бүләк итәр өчен якты дөньяга килгән. Бала чактан ук тырыш, акыллы, төпле карашлы булган кыз бар эшне дә җиренә җиткереп, яратып башкара. Укырга оста булган кыз бала мәктәпне тәмамлап укытучы һөнәрен үзләштерә. Бер эштән дә курыкмый торган кеше буларак, анардан бар эш курка дигәндәй, бар гомерен укытучы булырга багышлый. Балалар ярату сәбәпле бу өлкәдә зур дәрәҗәләргә ирешә. Укучылары, әти-әниләр, хезмәттәшләре дә аны олы күңелле, җылы йөрәкле кеше буларак бүген дә телгә алалар. Шәхси тормышына килгәндә, әткәй белән татулыкта һәм мәхәббәттә яшәгән гаиләдә бер артлы батыр уллары дөньяга килгәнбез. Безне чын кешеләр итеп тәрбияләп үстереп, олы тормышка да чыгарып бастырдылар. Барысы өчен дә без аларга мең рәхмәтле. Әнкәй үз яшенә карамыйча һаман да актив буларак яшәп килә. Кадерлебез, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмен, юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң олысы. Сабыр холыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясин. Сиңа хәерле озын гомер, тырыштай нык сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала оныкларыңның рәхәтен күреп, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Бүгенгедә изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Рәхмәт әнкәй тудырганың өчен, аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын, шатлык тоеп типсен йөрәгең, авырлыклар сине урап бетсен, кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Балаларым дия безне кадерләп үстердең. Бигрәк матур син әнкәебез, күзләр тия күрмәсен. Безнең әнкәй, әнкәебез, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Өебезнең нуры битсин, рәхмәт яусын үзеңә. Бәхетле без әнкәебез, син булган өчен генә. Безнең назлы әнкәебез, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Хөрмәтле Рауза Муртазовна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Багышлыйм мин, иң кадерле кеше мәнием сиңа. Уйларымда тик син, җырларымда бит син, тормышымда гел син, юлдашы миңа. Уйларымда тик син, җырларымда бит син, тормышымда гел син, юлдашы миңа. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Безгә тормыш бүләк итеп, җылы сүзләр белән мәктәпкә илтең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Тәртипле булырга,
изгелек кылырга. Әнкәй бары тик син өйрәттең. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикчебез тагыныда. Авыр шакларны да син күңелең белән һәрчак сизәсең. Улым кызым диеп барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Улым кызым диеп барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Әни диеп сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикчебез тагыныда. Әни диеп сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикчебез тагыныда. Шулай бергә шатланышып, яшикчебез тагыныда. Яшикчебез тагыныда. Рауза Муртазовна Нигъматуллина хөрмәтенә алдагы кытлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы аны сеңлесе Рәхилә, тормыш иптәше Хәнәфи, кызы Лилия, кияве Рамил, килене Лилия, оныклары Алмаз, Элина һәм Азалия да кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаиләдә без туганнар күмәкләшеп гомер кичерәбез. Бүген менә кадерле кешебезгә дә 75 яшь тула. Улыгаеп барыбыз да гомер күзләренә кердек. Барыбызның да үз гаиләсе, үз мәшәкате. Ләкин туганлык җылылыгы күңелләрдә нык урнашу сәбәпле без бер кайчан да араларны суытмадык. Шөкер Аллам, 75 яшьлек гомерен кадерлебез. Елда кабатланып килсә дә бу бәйрәмне барыбер адам баласы көтеп ала. Уйламый шул ахырсы һәр яңа бәйрәм әкренләп олыгайтканын. Ләкин сиңа ничә яшьләр генә тулса да, син якыныбыз һаман шундый ук матур, актив, тынычлык белмәс, эш сөючән, япь-яшь булып каласың. Нәрсә дисәләр дә, безнең якыныбыз кебек туган җанлы затлар берәүдә дә юк кебек. Әгәр дә миңа берәр ярдәм кирәксә, җилтерәтеп килеп тә җитә, барысын да эшләп бирә. Хәтта бер дә белмәгән кешеләргә дә ярдәм кулын суза, аңа булыша. Аның кебек улы җанлы, киң күңелле, сабыр, уңган, пөхтә булып булмастыр. Я Раббым бер Аллаһы, калган тормышында да апабызга һәм аның гаиләсенә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсәң иде. Апам, әти-әнигә, әби-бабайларга, туган-тумачаларга дуга кылып, михрбанлы, шәфкатьле, илгә һәм кешеләргә файдалы булып яшәсен иде. Аллаһым, син моңа үзеңнең ризалыгыңны насип итсәң иде. Әй апам, шиксез рәхмәт сиңа. Якты чырай, җылы сүзеңә. Бәхет шаткылары һич сүнмәсен. Нур балкысын көләш йөзеңдә. Улы җанлы, изге саф йөрәкле, мәрхәмәтле газиз кешем син. Сеңелем диеп төпле киңәш биреп, ярдәм итеп һәрчак яшисең. Ходаема бик тә рәхмәтлемен. Апам, минем терәгем. Тормышым тыныч, матур булсын. Шын күңелдән сиңа теләген. Хөрмәтле Рауза Муртазовна, туганнарыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә.
Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып җайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кушы, китмәс кушы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Аллам гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың.